Сыйырчыклар кайтуын Зейнең 9-нчы мәктәп укучылары да зарыгып көтә. Хәзерге технология дәресендә канатлы дуслар өчен уя ясыйлар. Берсе детальләрне җыя, икенчесе кадак каган. Укытучылар әйтүенчә, бу балаларда кул эшләренә осталыкны арттырса, икенчедән табигатьне саклауга ихтирам тәрбияли. Монда безнең 5-нче, 6-нчы, 8-нче класс укучылары бик теләп алындылар бу эшкә. Башта инде без материал әзерләп куйдык. Алдан инде хәзер кагалар шуны. Физик мөмкинлекләре шикле балалар мәктәбендә хезмәт тәрбиясе аеруча мөһим. Атнасына 5 сәгать технология дәресе укытыла. Дәресләрдә өйрәнгәннең көнкүрештә кирәге дә чыга. Мәктәпнең уңайлы шартлары булган үз өстәханәләре дә бар. Уже с 5 класса у нас 5-6 часов в неделю, к 9 классу уже 12 часов в неделю. Швейное и столярное дело. Это им в жизни очень всем пригождается, они находят себя в жизни, то есть они уже умеют работать вот руками. Үз куллары белән ясаган уяның кадерен белә малайлар өчен күңелдән шатланалар. Өйчекләр тагын да матуррак, шул ук вакытта чыдамлырак булсын өчен уяларны махсус яндырып та алдылар. Кош уяларын агачларга элгәннән соң канатлы дусларның яңа йортларга урнашуын түземсезләнеп көтә егетләр. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.